Исәннәрмесез, саулармысыз, кадерле телевизор караучылар. Шоу-биз программасы яңа сезонда сезне каршы ала. Һәм сезнең белән шоу-биз тапшыру һәм мин Илназ Гарипов. Бүгенге тапшыру дөрестән дә күңелле булачак, чөнки без Казанның ком волейболы уйный торган стадионда урнаштык. Ком волейболы 1920 елда Калифорниядә барлыкка килгән һәм СССРга бары тик 60-70 еллардан соң гына килеп җиткән. Шулай ук Универсиадага һәм Олимпия уеннарына да кертелгән. Шуңа да карамастан бүген безнең татар телле радио станцияләр бүген беренче тапкыр ярышачак һәм бу мизгелләрне без сезгә дә карап үтәргә тәкъдим итәбез. Кадерле дуслар, командалар җыелган арада мин сезгә таныштырып китәсем килә шушы уенның менә бу атрибутлары белән. Ул әлбәттә ком. Менә комга сызык түгел, краска түгел, шундый бер ленточка тартып куелган һәм инде әлбәттә сетка һәм туп. Безнең командалар әзерләнә тора ярышка. Санап үтәсем килә нинди командалар булганын. Күңел радиосы чалудан килгән, Татарстан радиосы, Тәртип FM, Болгар радиосы һәм инде әлбәттә Татар радиосы катнашачак. Минем каршында Болгар радиосының алыштыргысыз диҗейларның берсе Дилбәр апа, хәйфләрегез ничек? Бик әйбәт, Аллага шөкер, менә уен башланып китте. Шул кадәрле күңелле, шул кадәрле рәхәт. Мин инде әлбәттә үзебезнең Болгар радиосының командасы җиңәр дигән өметтә торам. Белмим нәрсә булыр. Аллага тапшырдык. Менә бу уенга килгәндә гомумән уенга әзерлек процессы кызу бардымы, ничегрәк барды? Әзерлек процессы бик кызу барды дип әйтер идем. Мин үзем эфирда булдым һәр вакытта да. Шуңа күрә инде бүгенге уенда запастагы уенчы буларак килдем. Бәлки әле уенга да чыгармын, кем белә бит, ансын карарбыз. Гөлназ, сәлам. Сәлам Илназ, сәлам. ТМТВ-ны караучылар. Менә син менә бу футболга караганда көннән-көн яшәрәсең. Бу нәрсә дигән сүз бу? Бу белән бу сирәлеге. Татар радиосының туган көне быел име һәм бу шуның белән бәйле рәвештә ясалган футболкалар. Гомумән әйт әле иң матур футболка безнеке диген. Иң матур футболка безнеке, иң яхшы уенчылар безнеке, иң матур кызлар безнеке, иң шәп радио безнеке. Ну мен безнеке дип кабатлап тора алам. Әле уйнадыңмы син? Юк, әлегә уйнамадым, чөнки егетләр командасы уйный. Аннан соң инде Болгар радиосының кызлары белән без уйнаячакбыз. Документасыңмы? Юк. Әзерләндеңме? Әзерләндек, без йөрдек тренировкаларга. Кызганычка каршы мин анда бер тренировкага гына эләктем. Ләкин мин искә төшә икән, мин мәктәптә волейбол буенча җыелма командага йөри идем. Һәм мин аны күптән оныткан дип уйлаган идем, ләкин менә бу подачалар дип әйтим, позицияләр, ничек итәсе кагыйдәләр барсы да искә төшә һәм мин үземне нормаль уйныйм дип саныйм. Риза апа, сезне бик сәйер, менә шул Тәртип FM дигән банданы да һәм футболкада күрү. Менә сөйләп китегез әле Тәртип FM радиосы турында, әле яңа гына ачылган радио. Безгә ни бары 4 ай гына, без бик кечкенә менә монда бер нәни генә Тәртип FM йөгереп йөри. Без аны үзебезнең символикабыз дип алып килдек. Монда катнаша торган бөтен радио станциялар арасында без иң кечкенәсе. Просто без теге җиңү өчен дип тә түгел, бөтен радиолар арасына кереп, алар белән аралашып, дус яшәр өчен бүген монда килдек. Шуңа күрә кем җиңсә дә, җиңелсә дә, монда миңа калса беркем дә үпкәләмәячәк. Бергә аралашып яшәргә, бер-беребезне
танып белергә һич юк. Ул бит телевидениедә эшләгән кешене менә сезне кирәксә, кирәкмәсә дә бөтен җирдә таныйлар. Радиода эшләгән кешене белмиләр. Бер-беребезне дә белмибез. Бер-беребез белән аралашып, менә чаллылар да килгән молодцы. Бергә аралашып, матур иттереп яшәргә, эшләргә дип без монда килдек кичкенә булсак та. Тренировкада гына җигреп килде минем Карима Илнур абый Файза Рахманов. Инде кемне генә күрмисең, бу ярышта Илнур абый менә бөтен кешедән сорый торган минем гадәт бар. Кайфләр ничек, хәлләр ничек? Кайфләр әлбәттә яхшы, чөнки беренче мәртәбә менә шулай радио алып баручылар бергә җыелалар. Моңа кадәр бер-беребезне читтән генә күреп белсәк, бүген инде менә аралашу мөмкинлеге булды. Менә шуңа күрә кайфләр яхшы. Хәзер ялгышмасам, без сезне уенга озатачакбыз, әйме? Әйе, безнең бу турнирда ике команда, Болгар радиосының беренче һәм Болгар радиосының икенче командасы. Илнур абый, кайдан чыкты бу идея? Гомумән ничек туды? Әлеге идея ул көтмәгәндә генә килеп чыкты дисәк тә була торгандыр, чөнки инде беләбез, эстрада артистларының, аннан соң театр артистларының бар үзләренең сабан туйлары. Нишләп әле радио алып баручылар катнашында да шундый нәрсә эшләмәскә? Шуңа күрә инде без иң беренче рәттә Алмаз Миргаязов белән сөйләшеп, радиосы директоры шушы идеяны куәтләдек һәм менә шундый нәрсә килеп чыкты. Бик күңел килеп чыккан һәм бик зур рәхмәт шушы идея өчен һәм шушы гомумән бөтен йолдызлар җыелган бәйрәм өчен. Егетләр, әле сез уйнадыгызмы? Җыенасызмы? Без әлеге көндәшләрнең бөтен тактикаларын карап, өйрәнеп, үзебезгә ничек эш итәргә микән дип уйлап торабыз. Шуңа күрә без уйлап торабыз, кайтып китәргә микән хәзер үк, әллә көтәргә микән азакка. Башка командаларга су ташырга туп биреп торган микән. Менә карап торам да, күп менә футболкалар бар, ә синең ник җиңен юк? Мин инде 4 ел рәттән уйныйм, алар беренче генә ел. Дөресен әйткәндә, Газинур бер кеше безнең команда кем култыгасын кырган. Шуның өчен мактанырга килде. Менә бу идея гомумән ничек сезгә? Волейбол буенча турнир оештырума. Татар телле радиолар арасында без бик күптәннән берәр нинди шушындый бардак оештырырга дип без бик күптән хыялланган Илнур белән. Ниһаять безнең футбол буенча оештырабыз, әйдә пионербол буенча, пейнтбол буенча оештырабыз дигән идеялар, фикерләр безнең ниһаять тормышка ашты. Менә бүген, быел татар телле радиолар арасында беренче пляж волейболы буенча турнир кысаларында. Аллага шөкер, әйбәт кенә бара, кояшлы көн, җылы, рәхәт. Егетләр һәм кызлар оптимистик рухта әзерләнделәр. Алар бүген җиңергә өметләнәләр. Кемнәр җиңергә өметләнә, ансын инде безләреннән сорагыз. Безнекеләр һәр хәлдә әзерләнделәр. 10 көн буена, көн саен, кич саен 4-5 сәгать бирегә килеп, ниһаять уйнарга өйрәнделәр. Менә бөтенесе киенгән, бөтенесендә татар рәисе дигән логотиплы футболкалар күрәбез. Менә синдә юк. Бу футболкалар җитмәү сәбәбеме? Әллә инде сине гомумән уйнатмаска булдылар, мәшәкатьләнмәскә булдылар. Сорауның беренче өлеше дөрес, икенче өлеше дөрес. Беренчедән Америка һәм Европа Советы керткән санкциялар аркасында безнең заказ иттегән футболкаларыбыз кайтып җитмәде. Алар 10,000 дәнә футболка. Алтын төсендә булырга тиешләр иде. Алар кайтып җитмәделәр, өлгермәделәр. Шуңа күрә тиз генә без калган акчага 9 дәнә футболка бастырдык. Безнең бит командада 4 кеше, 1 кеше запаста. 4 кушка 8 була. Һәм 2 командада берәр запасны булгачтын 10 була. Ләкин футболкалар 9 гына. Шуңа күрә без сөйләштек инде запасны 2 запасныйга 1 футболка. Алар алмашлап бүген киеп бирәләр аны. Әле Алла бирсә, Ходай насыйп итсә, синең дә бүген футболка кию өмете бар димәк. Бар әлбәттә, бар. Әлбәттә, уйнап бетергәчтән ул футболкаларын кирәк калмаячак бер кемгә дә. Шуңа күрә мин катлап Алла бирсә киермен. Бик зур рәхмәт. Алмазавый, һәм бар тик уңышлар сезгә бүгенге ярышта. Шулай ук табып алдык без шушы бәйрәмнән Болгар радиосының диджеен Файлабый Гыймадов. Файлабый, нинди хис-туйгылар уята бу бүгенге бәйрәм сездә? Бүгенге бәйрәм, дустым, бик шатлыклы, кайф, шундый бәйрәм шикелле тоела миңа. Чөнки беренчедән бу тарихи вакыйга дип уйлыйм мин. Татар радиолары, татар телендә сөйләүче радиолар җыелган, һәм алар җыелып кына калмаган, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалыйлар, үзләренең радио тыңлаучыларына бер үрнәк булып торалар. Гомумән менә бу менә син без күреп торабыз, син уйнап алгансың, әллә хәтта әзрәк кенә яраланып та алгансың. Батыр ярасыз булмый диләр бит. Бераз гына эләктәе. Менә бу кым волейболнан тыш нинди спорт төрләре белән шөгыльләнәсең? Ой, дустым, санап китсәм, минем спорт гомумән хәрәкәтләнергә яратам, спорт төрен бик яратам. Инде бала чагыннан бөтен балалар шикелле футбол, хоккей, студент чагында инде хәтта
Karatesi de, köküsünkay, taekwondo, rukapashный boy, әллә нәрсәләр бөтенесе калмады. Барсында шөгыльләнеп, барсыннан да аз гына нәрсәдер алып, тормышта шулай кызык итеп хәрәкәтләнеп, югары дәрәҗәләргә ирешеп түгел, менә уртача шундый алып барырга тырыштым. Димәк, син бүгенге ярышка инде гомерең буе әзерләнгәнсең. Гомер буе әзерләнеп, бүген шул әзерлекне күрсәтергә тамашачыларга. Бик зур рәхмәт. Гаиләбез бар тиң уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Кумнарын кыя килеп җиттеләр безнең яңа менә бу беренче уенның җиңүчеләре Татар радиосының алыштыргысыз диджейлары Булат Байрамов, Айваз Садыров, Татар радиосы хезмәткәре Фаил һәм инде Ильяс Газизов. Җегетләр, чын күңелдән котлыйм беренче уенны җиңгәнегез өчен. Сез җаныгызны, тәнегезне биреп уйнагансыз, бөтен җирегездә ком. Ничек кайфлар, ничек хис-тойгылар Булат? Biraz aratты, конечно, әлбәттә, biraz aratты, ләкин әгәр дә без тагы бер-беребезгә ышансак, күбрәк көч бирсәк, әле алга барырга исәп бар. Ну, команда тигезе, безнең көндәш тә тигезе, көч хәл белән генә алдык, ләкин biraz шомартсак әле. Бәлкем алга китәрбез дигән исәп бар, юк түгел. Ну, ким дигәндә беренче урын алсак безгә җитә. Менә бу бүтән командалардан аермалы буларак, менә бу Татар радиосы командасы уен өчендә һәм гомумән менә кеше янашыр өчендә аерым футболкалар. Бу футболкалар бүтән җегетләрнең бүтән мускулларын күрсәтеп торалар. Дөресен әйткәндә, безнең бердәмлекне күрсәтә. Менә уенда игътибар иткән булсагыз, без нәрсә өчен җиңдек? Шуннан да Булат әйтмешли кешеләр тигез иде. Без бердәм булдык. Менә очко ясасак та, хәтта ялгышсак та бернинди сүгү, бер-беребезгә кычкыру юк, командага куллар биришеп, бер-беребезне поддержать итеп тордык. Менә футболкаларга килгәндә, футболкалар менә калган командаларның казённый, корпоративный дигән дәүләт алып биргән футболкасы булса, без үз акчабызга 800 тәңкәгә алдык менә шушы футболкаларны. Әйе, һәм шуңа күрә без җиңдек тә миңа калса. Кырдан карап торганда бик җайлы кебек, дөрестән дә бик авыр. Уйный башласаң, әлбәттә. Син уйнап кара. Башта безнең белән әйдә, салда бу футболкаларны без сиңа табырыз мондыйны. Әйдә кер булсын. Дөресен әйткәндә, бу уен шуннан да бик күңелле. Менә без моңа кадәр ничектер җыелып, пляж буенча волейбол уйнаган юк иде, ләкин менә бу уенны исән-имин генә уңышлы итеп уздырып җибәрсәк, Алла бирсә, менә Җиңеп, периодик рәвештә, җиңсәк, Алла бирсә, җиңмәсәк тә периодик рәвештә уйнау һәм үзебезнең формада тоту булачак. Шулай бит? Оештыручыларга зур рәхмәт. Молодцы, бу теге берләштерә торган радиостанциялар арасында шул берләштерә торган уен миңа калса күбрәк аралашу уенга караганда инде. Нидәрәк темага аралашасыз? Сезнең зарплата күпме дә, безнең зарплата күпме? Әйе. Сездән нинди җырлар бар? Бездән нинди җырлар бар? Зарплата турында күп сөйләшүчек бер хезмәткәребез юк әле, кызганычка каршы. Аннан сорар идегез, булса күбрәк сөйәр иде. Ул күбрәк сөйлә. Җегетләр, мин сезне тутырламыйм. Инде сез уйнадыгыз, барыгыз ял итегез. Инде бар тик уңышлар сезгә. Иң кызыгы шунда, Илназ, иң кызыгы шунда, бөтен кеше җиңәм дип уйлый, ләкин безнең җиңәчәкне берәү дә белми. Пока. Менә бу дөрестән дә уйнаган инде Болгар радиосының шундый атаклы, сез инде күп кенә радио тыңлаучылар тавышыннан гына таныйлардыр инде. Бәлки шулайдыр. Әйе, Илфар сезнең каршыгызда. Син шуңа элек тырышып уйнагансың да, хәтта футболканың менә бу хәрефләре дә куа башлаган. Дөрестән уен бик көчле булды. Без беренче уенда вакыт Татар радиосы белән бергә эләктек. Алар бик көчле команда. Ләкин уенны түгел мәзәгә беренче чиратта инде бу турнир менә шулай төрле радиостанцияларда эшләүче коллегалар белән күрешү, аралашу максатыннан оештырылган иде һәм без шушы максатка ирештек дип уйлыйм. Менә күрештек, бергә эшләүче коллегалар, егетләр, кызлар белән бик күңелле бара уен. Инде әзрәк җиңергә өмет бармысың? Әлбәттә инде өмет бер кайчан да үлми, һәр вакыт җиңәсе килә. Миңа калса бераз гына тырышлык кирәк һәм без әле бу уенда җиңәчәкбез. Гел җиңелү генә булмастыр дип ышанып калам. Бик зур рәхмәт, Илфар, бар тиң уңышлар сезгә. Рәхмәт. Ерак араларны якын итеп килгәннәр, безнең күңел радиосы бу инде белмәгәннәр өчен менә Казанлылар өчен әйтеп итәс килә. Яршалы шәһәренең татар телле радиосы. Шулай бит, Рүзилә апа? Шулай, Илназ, бүген шундый матур көн, һәм менә без шундый шатлык белән, зур шатлык белән килдек шушы бәйрәмгә. Бәйрәм дип әйтик инде, чөнки барлык радиостанциялар арасында беренче тапкыр үткәрелә волейбол Татарстанда, һәм менә без бик нык каушыйбыз. Ерак араларны якын итеп килдек, бераз аруда бар. Тик шулай да инде безнең менә бу болельщиклар безгә көч бирерләр дип ышанабыз. Әлбәттә, барысы да шәп үтәр дип ышанып калабыз. Инде кадерле дуслар, бүгенге бәйрәмебездә безнең зур кунакларыбыз да бар. Шуларның берсен тыгыз графиктан без чакырып китердек. Менә шунда Дәүләт Советы депутаты Фәрит абый Мифтахов бездә кунакта. Фәрит абый, ничек сезгә бәйрәм? Гомумән кайсы командага җан атасыз?
Әлбәттә, бу бәйрәм бик матур уза, аның һава торышы да матур, аннарсын инде әйтергә кирәк. Менә безнең Казан шәһәрендә татар радиозлары бергә җыелуы, ул үзе бер-берсе белән теге конкурент түгел, ә партнер буларак бүгенге әле спорт чараларында берләшеп, дуслашып эшләүләре, ул безнең менә милләтнең тагын бер тапкыр асылын күрсәтергә тиеш дип уйлыйм. Инде бөтен татар радиоларда шулай бергә яшәгәндә, минем үзем дә фикерем шундый, бөтен радионы бер тапкыр бер юлы куеп тыңлыйсы килә. Аларның һәрберсен тыңлыйсы, аларга хөрмәт үсә. Шулай гына җырчылар да бер-берсен хөрмәт иткәндә, теге конкурент түгел, ә менә аны яратып сөйләгәндә, мин ул җырчыларга мәхәббәт тә ышаныч та арта, шуңа күрә бүген дә алар бер-берсенә шундый таяныч бирә дирә кирәк. Исәнмесез, дуслар. Шоу-біз тапшыруын алга таба дәвам итеп, без сезгә берничә яңалык җиткерәсебез килә. Әле генә сез пляж волейболы турында сюжет карап киттегез. Инде сюжетны караганнан соң нәтиҗәсен дә белергә телисездер. Әлеге радиолар арасында үткәрелгән беренче пляж волейболында беренче урынны, лидерлыкны Татар радиосы яулады. Татар радиосы коллективын һәм шул сәбәптән үземне дә җиңүебез белән тәбриклим. Икенче яңалыгыбыз татар эстрадасының танылган җырчысы Ришат Фазлыәхмәтов турында. Игътибар иткән булсагыз, язлыкта узган театраль солянкада Ришат Фазлыәхмәтов МЧС ролен башкарган иде. Быел исә сентябрьдә кабатланган әлеге солянкада Ришат уйнамады. Ни өчен дип уйлыйсыз? Бик озак сер итеп сакланган яңалыкны ниһаять мин сезгә җиткерә алам. 17 сентябрь көнне Стамбул шәһәренең Султан Әхмәт мәчетендә Ришат Фазлыәхмәтов һәм аның сөйгәне Гөлназның никахлары булып узды. Без аларны чын күңелдән әлеге зур бәйрәмнәре белән тәбриклибез. Тулы гаилә булып, бәхетле тормышларда яшәргә Ходаяларга насыйп итсен. Шоу-біз тапшыруын алга таба дәвам итеп, сезгә тагын бер яңалык җиткерәсем килә. Әле бу көннәрдә генә ничәмә мең километрларны узып, ничәмә мең сум акчаларын туздырып, ниһаять Төркиядән Казанга Илназ Гарипов кайтып төште. Ул бик күп фотосурәтләр, бик күп видеолар төшергән һәм аларның барысын да Instagram, ВКонтакте хисәпләренә урнаштыра барган. Хәзер кайберләрен сез дә күреп китә аласыз. Әйтергә кирәк, Илназга Төркия һавасы, суы, кояшы килешкән. Аның тәне шактый каралып, йөзе түгәрәкләнеп киткән. Ял иттек, күңел булды рәхәт, шуңа күрә кайтырга кирәк. Кайтабыз менә шулай. Дуслар, без сезнең исегезгә төшерәбез. Татар җыры фестивалендә кемнәр катнашасын, сез билгелисез. Быел юбилей елын һәм бары тик сайлап алынган җырчылар гына зур сәхнәдә юбилей фестивалендә чыгыш ясый алачак. Тавыш бирер өчен www.tatarjыры.ru сайтына рәхим итегез. Анда барлык мәгълүматны да таба алырсыз. Нинди атналарда кайсы җырчылар чыгыш ясый һәм нинди код белән алар өчен тавыш биреп буласы барысы да язылган. Әгәр дә кәрәзле телефоннан гына тавыш бирергә телисез икән, рәхим итегез, монда юлда бар. 1200 номерына татар сүзеннән башлап, яраткан башкаручыгызның кодын язып җибәрергә кирәк. Һәм сезнең яраткан җырчыгыз өчен тагын бик күпләр тавыш биргән очракта, без ул йолдызны барыбыз бергә 20 декабрь көнне Пирамида сәхнәсендә татар җырында күрә алачакбыз. Шоу-біз тапшыруында без сезгә танылган кешеләр турында яңалыклар сөйләп, алар турында сюжетлар төшерәбез. Әгәр дә инде аларны якыннан күрергә теләсәгез, рәхим итегез. Чираттагы йолдызлы состав ала берсә 9 октябрь көнне Эрмитаж төнге клубында сине көтә. Биредә музыкаль десант дискотекасы узачак. Алла берсә, шунда күрешербез. Исән сау булыгыз, сезнең белән Гөлназ Сәфәрова идем. Пока!